Халык җәүһәрләре сәйленнәр. Язгы каникуллар тәмамланып, атна башыннан барлык белем бирү учреждениеләрендә 4нче уку чиреге башланып китте. Кемдер дусларын, сыйныфташларын күрергә ашкынса, коррекцион интернат мәктәп укучылары халык җәүһәрләре ачык регион ара фестиваль бәйгедә 3нче дәрәҗә лауреат булу шатлыкларын уртаклашырга ашыкты. Сәйленнәр фольклор эстрада коллективында 6 катнашучы. Мартның соңгы көннәрендә Казан шәһәрендә узган балалар һәм яшүсмерләр фольклор коллективларының 1нче регион ара фестивалендә тәүге тапкыр чыгыш ясыйлар алар. Каз эмәсе композициясе халык гореф-гадәтләре номинациясендә укучыларга 3нче дәрәҗә диплом китерә. Балаларга әйткәч, катнашабызмы дигәч, катнашабыз диләр, алар аптыратып бетерделәр инде безне. Кайчан барабыз инде, кайчан барабыз дип әзерләндек. Бераз куркуын, ләкин җиңеп кайтты. Конкурс фестиваль 2 көн буена дәвам итте һәм бик кызыклы үтте. Укучыларны шундый җаваплы чыгышка әзерләү аларның укытучыларыннан түземлек тә, вакыт та, зур оештыру сәләте дә таләп итә. Интернет мәктәп укытучылары Рәфисә Фәхретдинова һәм Зилә Сафина бу бәйгедә катнашу укучыларны төрле яклап үстерә дип саный. Без Казан шәһәрендә булдык. Казан зур һәм матур шәһәр. Безне Казан шәһәре буйлап сәяхәт иттерделәр. Казан шәһәрендә экскурсия бик шагы. Бик истәр булдык. Без күп шөгыльләндек. Әзерләндек. Һәм җиңдек. Укучыларга исә үзләрен шундый зур сәхнәдә сынаудан тыш кызыклы күңел ачу программасы да тәкъдим ителгән. Казанның тарихи урыннары буенча сәяхәт кылдылар, дискотекада күңел ачтылар, яңа дуслар таптылар, коллектив җитәкчеләре өчен дә файдалы булды ул. Сайлап алу турыннан соң махсус алар өчен семинарлар, мастер-класслар оештырылган иде. Кичен безне Сәйленнәр фольклор коллективын тагын бер күңелле бүләк көтә иде. Филармония залында яшь җырчы Азат Фазлыев концертын карау мөмкинлеге иде ул. Болгар хәйрия фонды ярдәме белән Бөтендөнья татар конгрессының Казан бүлекчәсе уздырган фестиваль бәйге дәвамлы булыр дип ышана укучылар һәм аларның остазлары. Бу истәлекле ялны бүләк итүчеләргә бик рәхмәтле алар. Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты, мәктәбебезнең попечительләр советы рәисе Фәрит Фәйз улы Мифтаховка чиксез рәхмәтебезне белдерәбез. Шулай ук мәктәп администрациясенә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Алар безнең башлангычларыбызны һәрвакыт хуплап, һәрвакыт кирәкле шартлар тудыралар. Әлеге бәйгедән диплом белән кайтуыбызда аларның да өлеше бик зур.